في ليلة من الليالي لست أدري ما تراني ظلمة تغمرني يا رب الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء والدمع بات يبكي Әссәламә галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтү, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Субханаллаһи вә бихәмдихи, субханаллаһил газим. Аллаһуммә салли вә саллим галә нәбиина Мухәммәд. Бүген без сезгә сентябрь аеның видео журналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Алдагы берничә минутта. Буа мәдрәсәсендә ачык дәрес. Мәдрәсә шәкертләре сәфәр кылды. Гошер садакаларын җыю дәвам итә. Мөхтәсибәт квест үткәрде. Абу Ханифә мәчетендә өлкәннәр җыелды. Мәдрәсә янында хозблок бинасы торгызыла. Алтынчы сентябрь мәдрәсәбездә антитеррорга каршы ачык дәрес булып узды. Дәресне мәдрәсә мөдиренең беренче урынбасары Мөслим хәзрәт Каримов алып барды. Хәзрәт шәкертләргә терроризмның кешелек дөньясына, җәмгыятькә никадәр тискәре йогынты ясавын бик нык аңлатты. Мәдрәсә мөгаллиме Гомәр хәзрәт Шигапов шәкертләргә мисаллар китереп, нәсыйхәтләрен җиткерде. Ахырда шәкертләргә антитеррор турында видеоролик күрсәтелде. 18 сентябрь, мәдрәсә шәкертләре Шәһри Болгарга юл тотты. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган иде. Мәдрәсә җитәкчесе Илмир хәзрәт Хасанов автобуста барганда шәкертләргә сәфәр турында вәгазь сөйләде. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм говорит, Иза һәммә ахадукум бил әмри, если кто-то, для кого-то стало заботой выбрать что-то, то есть проблема стала что-то выбрать, нәрсәдер сайларга, Сайлыйм микән, сайламыйм микән, что нужно делать? Фальярка ракаатайни мин гайри фарида. Помимо фарза, помимо обязательного намаза нужно сделать два ракат намаз. И сказать дуга. Аллахумма инни астахирука би илмика, ва астакдирука би кудратик, ва ас'алука мин фадлика л'азим, фа иннака тaqдиру ва ла акдир. Ва я'ламу ва ла а'лам, ва анта алламул гуюб. Шәкертләр беренче чиратта Болгарда урнашкан тарихи урыннар, музей белән таныштылар. Гидлар Илүсә Сафина һәм Альбина Скляренко җентекләп һәрбер әйбер турында аңлатып сөйләделәр. Минем исемем Илүсә, экскурсиябезне башлыйбыз. Икенче группа килә инде, әйме, шуңа күрә хәзер балалар керәбез, аякка бахиллар киябез. Алты этажлы здание, кергәч барысын да сөйлим. Беренче этажга төшәбез лифтка утырып, аннары һәр этажда туктап менәбез, яме? Керәбез и фатир. Димәк, сез тугызынчы йөз ахыры, унынчы йөз башында Дөньяк Көнчыгыш Европада оешкан феодаль дәүләтләрнең берсе, Идел буе Болгар дәүләтенең баш каласы булган шәһре Болгар җиренә аяк бастыгыз. Изге җиребезгә изге теләкләрегезне алып килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бездән бары тик алтынчы этаж гына күренеп тора бит. ЮНЕСКО тамгасы 2013 елда, әй, ундүртенче елда Болгар музей-тыюлыгы ЮНЕСКО составына керде. Димәк, безне инде хәзер бөтен дөнья саклый, бөтен дөнья күзәтә дигән сүз. Менә ЮНЕСКО тамгасы. Болгар музей-тыюлыгы тулысы белән заповедник булып, заповедник булып керде ЮНЕСКО составына. Коминтерн дигән урыс авылы бар. Менә шул авылда Казу эшләре раскопкалар вакытында түгел, ә экскаватор белән су скважинасы казыган вакытта менә шушындый 102 штук алтын һәм көмеш каеш бизәге табылган. Каеш бизәге. Ни өчен каеш бизәге? Менә бүгенге көндә хәрбиләрнең дәрәҗәсен погон билгеләсә, ул вакытта май аенда без ислам дине кабул ителүнең 1100 еллык юбилеен билгеләп үтәргә җыенабыз. Әзерлек эшләре инде бүгеннән бара бу чарага, димәк, бик зур. Без инде сезнең белән бу турыда. турыда сөйләштек. Әй бит Ибн Фадлан килгән дидек. Аның белән килгән Алмыш хан, Болгар җәмәгате Болгар ханы. Шушы очрашудан соң Болгарда ислам дине кабул ителде. Шушы хөрмәткә төзелгән бина да диеп сөйләштек. Димәк, смальта мозаика ике көн эчендә шушында алып кайтып җыйдылар. Биш метрга ике метр ярым зурлыкта, бәясе 7000. Дуслар китабына кертелгән диплом эленеп тора. Яңарыш фондының махсус заказы буенча Италиядә Рим шәһәре типографиясендә бастырылган. Авырлыгы 500 килограмм, зурлыгы метр ярымга ике метр зурлыкта. 632 бит, битләре Лоренцо дип аталган швед кәгазеннән эшләнгән, үзләре бик нәзек, үзләре бик нык, кулга тоткач кожаный кебек. Яшма, лазурит, аметист, авантюрин, топаз кебек ярым кыйммәтле ташлар белән бизәлгән. Менә бу пластиналар көмештән, көмеш 45 килограмм кулланылган һәм инде сусаль алтын белән йөгертелгән. Казаннан археологлар. Елда яңадан төзеп, яңадан аякка бастырдылар. Хәзерге биеклеге 32 метр, эчке ягында 147 әйләнгеч баскыч. Мәчет турында без сезнең белән музейда сөйләштек, 36 колонна дидек. Менә бердәнбер сакланган колонна. Калганнары барысы да 131 елда монда була, килә Федор Пестрый. Мәскәү приказы белән Суздаль кенәзе Федор Пестрый килеп, Болгарны тулысы белән җир белән тигезләп китә. Шәболгар шәһәр буларак җугала. Исән калган халык күчә әкрен-әкрен генә Иске Казанга. Монда, димәк, җирле халык калмый. Кемнәрдер килә, кемнәрдер китә. Әмма инде бер вакытта да шушы Болгарны ислам дине кабул ителгән урын буларак зурлау Тукталмый, халык сукмагы монда өзелми, әй бит. Ә инде унсигезенче гасырда була русификация. Менә шушы ислам дине кабул ителгән җирләрне руслаштыру максаты белән монда алып килеп урнаштырыла ирләр монастыре. Монда яши башлыйлар монахлар. Менә бу чиркәү 1732, 34 елларда шушы монахлар өчен тезелгән чиркәү. Шәкертләр өйлә намазын Ак мәчеттә укыдылар. Президент Республики Татарстан Шаймиева Минтимер Шариповича, это его, по его инициативе строилось. Архитектор Сергей Петрович Шакуров. Он был один из архитекторов Кул-Шарифа, там их было несколько архитекторов, а здесь работал он один. Архитектура здесь собирательного характера. Что он, он сделал? Да? Он а, взял отличительные такие образцы, черты исламской мировой архитектуры и вложил все в одну. И получилась вот такая вот красавица белая мечеть. Аннан Болгар академиясе, анда булган тормыш белән таныштылар. Болгар академиясе музее, китапханәсе, спорт залы, Болгар шәкертләренең тору җирләрен күрделәр. Тәмле төшке аш белән сыйландылар. Безгә шундый матур сәфәрне оештырган Спас муниципаль район җитәкчесе Фәргать Вагыйз улы Мөхәммәтовка, Болгар музей-тыюлыгы җитәкчесе, мөдире Рамил абый Рөстәм улына, гидлар Илүсә Сафина, Альбина Скляренкога, Садыйков Зөфәр Фатыйх улына олы рәхмәтебезне белдерәбез. Аеруча, Буа мәдрәсәсе шәкертләре исеменнән олы рәхмәтебезне автобус белән ярдәм итүче районыбыз башлыгы Ранис Рафисович Камартдиновка, социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Лилия Назыймовна Садретдиновага белдерәбез. Исән-сау эшләүләрен теләп калабыз. Районыбызның һәрбер татар авылында имамнар гошер садакасын оештырып килә. Быел да авыл имамнары бердәм булып, мәчетләргә җыелган бәрәңге, кишер, чөгендер, кәбестә һәм башка яшелчәләрне район мәдрәсәсенә тапшыралар. Быел гошер җыю октябрь ахырына кадәр дәвам итә. Аллаһы Тәгалә бу садаканы чыгаручыларның үзләренә һәм балаларына тәүфик-һидият, тәннәренә саулык-сәламәтлек, малларына бәрәкәт насыйп итсен. 26 сентябрь, Буа мөхтәсибәтенең яшьләр бүлеге Толымбай урманында төркем уеннар, квест үткәрде. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә ислам кабул итүнең 1100 еллыгына багышлап, экстремизмга каршы бара торган айлыкта Диния нәзарәте тәкъдиме белән үткәрелде. Катнашучылар, иртәнге якта урман аланына килеп, үзләренең исем-фамилияләре белән теркәлделәр. Квестта Буа мәхәлләләреннән төрле яшьтәге малайлар, мәдрәсә шәкертләре катнашты. Буа мөхтәсибе Илмир хәзрәт уенчыларга уңышлар теләде. Барча мактаулар Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә булса иде, Пәйгамбәребез салләллаһу аләйһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез булса иде. Әлхәмдүлилләһ, инде квест дигән әйберне барыгыз да беләсез. Инде ул квест безнең багышланган, беренчедән инде ул безнең шушы экстремизмга юк дигән айлыгыбыз бара. Против мусульмане против экстремизма дип күрсәтергә. Икенчедән инде безнең быел, быел түгел, икенче елга, икенче елга инде Болгарда, Волжский Булгария, белдегез, ишеттегез, алар инде безнең икенче елга була юбилей, кечкенә генә дисәк тә була, 1100-летие принятия ислам Волжской Булгарии, шунарга багышлап безнең мероприятие бара. Һәм инде Еще одна цель это квест безнең командная, командный мероприятие ул безнең, то есть безнең инде группа белән без бүленәбез, группа белән без аны эшлибез алып нәрсә. Буа спорт комитеты җитәкчесе Рамил Фаритович та сүз әйтте. Хөрмәтле буалар, хөрмәтле кунаклар, безнең ярышта сезне квест ярышында күрергә шатмын. Сезгә телим уңышлар, һәм позитив эмоцияләр бу квесттан. Ниләр? Самое главное. Активность булсын. Да, активность булсын. Шулай. Рәхмәт сезгә. Разных наций, разных наций. У нас есть здесь и татары, Мордовия, Пенза, Таджикистан, Узбекистан безнең бар. Аннан соң и Астрахань, Волгоград, Казахстан, Казахстан, Киргизстан, Краснодар. У нас здесь такой бер интернациональный такой бер команда җыелды. Шуңа күрә инде это еще лучше, который нас сплачивать будет, иншалла, чөнки инде не только татары, и другие нации, по-моему, да, и русская нация тоже есть, альхамдулилля. Поэтому это мы также показываем всем, что мы нинди нацияда, нинди милләттә яшәсәк тә, без инде бердәм яшәргә тиеш. Вместе должны жить, потому что мы живем в одном месте. Без инде бер ватанда, на одной родине живем. Игры. Квест это как командная игра считается. То есть, хәзер как все сделаем? Построение и сезне делим в, ров, в ров, ровный счет команд, чтобы ровное количество команд было, да? Получается, вы должны выбрать из команды, да, капитана, командир, Амир, ребята, дигәнме? И должны дать название команды. Исем буларак сезне. Получается, после этого сезгә раздаю вот такие билетики, листовки. То есть здесь, а вот объясню, там написано, кто, какая команда идет к какой точке, игре. То есть локации блайнды. Например, здесь 9 локаций, 9 конкурсов. Каждая команда должен пройти аларны. И һәрберсе, то есть алар друг друга не должны встречаться. То есть на каждый конкурс дается 15 минут. Общее время. Раньше вы не должны покидать точку. Who is the lover? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger, to Allah is our return. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger, to Allah is our return. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. All praise is due to the one and only. He is the master of all creation. Нәни балалар өчен урман мәйданчыгында батут куелды. Кечкенәләрне тренер Искәндәр Ильясович җитәкләде. Беренче урынны Мухомор Ильяс хәзрәт командасы яулады. Уенда катнашкан һәрбер егеткә бүләк һәм диплом тапшырылды. Квест Хаҗиләр мәчете мәхәлләсе тарафыннан әзерләнгән һәм урманга китерелгән плов, плов белән сыйланып, догалар кылып тәмамланды. Я Раббим, дөньяви вә ахирәт файдалы гыйльмнәр алыр Раббим. Һәммәсенә, һәммәбездән Рабб шул исәптән шәкертләрен дә Раббим. Зиһеннәрен ачкан я Рабб Аллаһым. Шулай киләсе тормышларда бердәм булырга я Рабб Аллаһым. Бер тату бер гаилә булып яшәргә һәммәбезгә дә насыйп әйләгән я Рабб Аллаһым. Бу чараның төп максаты, мөселман яшьләренең бердәмлеген арттыру, адәм баласының уйлау сәләтен ныгыту, сабыр булырга өйрәтү иде. Буа мөхтәсибәте исеменнән бу чараның төп башкаручысы Илнур әфәнде Сафиуллинга, барлык уеннарның кураторларына, катнашучыларга олуг рәхмәтебезне белдерәбез. Утызынчы сентябрь Абу Хәнифә мәчетендә районыбызның өлкән буыны җыелды. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Амма ятасаалун анин нәбәил азим. Әлләзи һум фихи мухтәлифун. Әлеге чара шулай ук Идел буе Болгар дәүләтендә ислам кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган иде. Җыелышта районның имам-мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хасанов һәм мәчет имамы Шамил хәзрәт Вәлиуллин катнашты. Мөхтәсиб кунак булып килүче хатын-кызларга тәбрик сүзләрен ирештерде. Сумма әмма бәгъд, барча мактаулар Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә булса иде, пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез булса иде. Әлбәттә инде замана шуңа күрә инде теге Аллаһ субханаһу ва тәгалә Коръәндә дә әйтә, әл-яуму ләк вәл яуму алейк, бер көн ул синең өчен, бер көн ул сиңа каршы. Менә шуңа күрә инде һәрвакыт ул замана бер тигезлек белән бармый. Дөнья ул бер ни белән генә, бер тынычлык белән генә бармый. Аллаһ субханаху ва тааля кайбер вакытларда бераз кешеләрне уятыр өчен, шушы дөньядагы булган нигъмәтләрнең кадерен белер өчен бераз генә кешеләрне эшләтә, бераз селкетеп ала ул дөньяны. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәтта бер хадисендә әйтә, "Ман балагал арбагин", кем шушы 40-ны узды, 40-ны узды дип, 40 Ны узучыларга әйтә. Кырыкны узучыларга фәкать дәхәлә фи әсвакил ахирә, бу ахирәт базарына керде инде, ди. Башка риваятьләрдә килә илледән сон, башкаларда килә алтмыштан сон, кеше тагын да күбрәк нишләргә тиеш? Шушы үзенең тормышын, изгелеген, гыйбадәтен үзене күбрәк кайгыртырга тиеш. Апаларыбыз мәчеттә эшләгән вакытта мәчетләрдә бар имам, имам бар, имам белән бердәмлектә исән-сау гына эшләргә насыйп булсын. Әгәр дә менә шушы бердәмлекне саклыйбыз икән, без бердәмлекне саклаган вакытта гына без эшебезне дөрес иттереп, бәрәкәттә алып бара алабыз. Әгәр дә инде мин үземчә, имам үзенчә дип нисәк, Ул уже эш бармый. Шуңа күрә инде менә шушы бердәмлектә мәчет белән киңәшеп, нитеп, һәрбер әйбердә. Гомар бин Хаттаб нинди усал кеше булса да, любой мәсьәләдә киңәшә иде. Киңәшеп эшләргә Аллаһ Тәгалә барыбызга да насыйп итсен, иншаллаһ. Буа мөслимәләр рәисе Фаик кызы Гөлира ханым, республикабызда Татар теле елы дип игълан ителгәнне күз алдында тотып, Туган телемдә сөйләшеп, Яшим мин туган илемдә темасына багышлап, матур итеп кичәне алып барды. Әссәләмегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтү, хөрмәтле дин кардәшләрем. Беренче сүзем итеп шуны әйтәм, аннары Рая апага сүз бирәм. Алланың рәхмәте яусын, шушы мәҗлесебезне хөрмәтләп килгәнегез өчен. Килгәнегезгә бик зур рәхмәт. Очрашуларыбыз бик сирәк була. Тырышыйк, яшькән вакытта бергә-бергә булырга, бергә-бергә очрашырга, бергә-бергә киңәшләшергә. Без бит инде моның өчен генә килмибез, килеп ашадык та киттек кенә түгел. Бергә-бергә намазларыбызны укырга насыйп булсын. Шуның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бүгенге чарабызны без Туган телемдә сөйләшеп, яшим мин туган телемдә дип атадык. Чөнки Татарстан Президенты указы нигезендә 2021 нче ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде һәм шулай ук Болгар дәүләтендә ислам дине кабул итүнең 1100 еллыгына багышлыйбыз. Һәр халыкның үз тарихы, үз кыйбласы, үз гореф-гадәтләре, үз теле. Җир шарында яшәүче халык алты меңнән артык телдә сөйләшә. Бер милләт халкы яки Тел икенчесеннән өстен булырга тиеш түгел. Аллаһ Тәгалә, Минем каршымда иң хәерлегез, Аллаһ Тәгаләгә иң якын булганыгыз, ди. Раббыбыз халыкларны да, милләтләрне дә, телләрне дә тигез күрә. Ә безнең туган телебез, татар теле. Дөньядагы иң дәрәҗәле 14 телнең берсе. Россиядә рус теленнән кала икенче урында тора. Татарларның 80 проценты Россиядә, ә калганнары чит илләрдә яши. Татар телен белгән кеше утыздан артык халык белән җиңел аңлаша һәм аралаша ала. Моабитның таш диварлары эчендә дә тынмыйча, аның калын стеналарын тишеп чыккан, бөтен дөньяга яңгыраган утларга, суларга салсалар да, чукындырсалар да, ассалар да, киссәләр дә, исән калган, изелә-изелә кимсетүләргә дә карамастан, хәзерге вакытта сыналмаган, сакланмаган. Менә әйтелгән язучыларыбызның хәзерге вакытта үзебездә, үзебезнең арада язучыларыбыз да бу телне саклый, дәвам итәбез. Һәммәбезгә дә шушылай бергә-бергә эшләргә Мәчет манарасын күрү мәхәлләгә зур бәхет. Сигезенче булып өлгерде ул Буа шәһәрендә. Горурлана милләттәшләр менә шуның өчен дә. Әбү Хәнифә мәчете диеп исем бирделәр аңа. Мәчетебез бик матур, намазларга килерсез. Мәчет булыр, булдырыр өчен тырышты Шамил хәзрәт, Зөфәр хаҗи. Рәхмәтебез чиксез аларга. Яшәсеннәр сау-сәламәт. Алар башлап йөрмәсә аны кемнәр булдырыр иде? Вәкилләр дә бердәм булды, булышты бөтенесе. Читтән килә торган бәла-казаларга Раббым Алла шушы биргән садакалар киртә булып торса иде, Раббым Алла, я Рабби, я Рабби. Һәм һәрбер, һәрберебезнең дә алып килгән садакаларыбызны Аллаһы Тәгалә кабуллардан кылса иде, Раббым Алла. Юмартлар җөмләсеннән үтәргә насыйп әйләсәң иде кыямәт көнендә, Раббым Алла, я Рабби, я Рабби. Я Илаһи, я Илаһи. Мәдрәсә янында хозблок бинасы торгызыла, безнең репортаж. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Барча мактаулар Аллаһ субханаху ва тәгаләгә булса иде, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават шәрифләребез булса иде. Әлхәмдүлилләһ, инде безнең менә быел да ошбу бинаны Төзү, күтәрү эшләре башланды, әлхәмдүлилләһ. Инде бу бина, инде белгәнебезчә, инде балалар бакчасы, мөселман, дини балалар өчен булачак, Алла теләсә. Монда инде Коръән ятлау курслары да булачак, монда инде конференц-заллар да булачак, Алла теләсә, иншалла, менә шундый бер бина ниятләгән идек. Аллаһ Тәгалә барыбызга да җиңеллек бирсен, иншалла. Быел инде без менә шушы котельный бастырабыз. Котельный инде ул безнең өч бинага булачак. Менә яңа бинага. Иске бинага һәм инде менә шушы үзебезнең мәдрәсә бинага бинасына була, була торган котельный. Инде бу зур мөмкинчелек, әлхәмдүлилләһ, инде Буа районы халкы да, инде Буа җитәкчелеге дә, инде төрле спонсорлар да, барысына да Аллаһ Тәгалә разый булсын, иншалла. Менә бу изге эштә садакатул җария агып тора торган садака, иншалла, барысына шулай агып торса иде изгелекләр һәм гыйбадәтләр. Шулай ук инде бу здание, менә бу подвалда була инде безнең төрле инде овощехранилище була дип әйтәбез инде. Шушы шәкертләргә китергән гышыр садакаларын саклау бинасы да була. Монда инде безнең шушы корбан вакытында китергән итләрнең морозильнигы да була, Алла теләсә, иншалла. Менә шуңа күрә шундый бер зур ниятләгән идек, зур максатларны куйган идек. Аллаһ Тәгалә барыбызга да җиңеллек бирсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Я Илаһи, я Илаһи. Эфирыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Студиядә сезнең белән мин, Лилия Валиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Барыгызны да, хөрмәтле дин кардәшләрем, Мәүлет ае белән чын ихлас күңелемнән котлыйм. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең Кыямәт көнендә шәфәгатенә ирешәсебез килсә, бу айны бушка уздырмыйк, күп-күп салаватлар әйтик. Аллаһуммә салли вә саллим галә нәбиенә Мухәммәд. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле дин кардәшләр. في ليلة من الليالي لست أدري ما تراني ظلمة تغمرني يا رب الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء والدمع.